Кичке 9-нчы ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кичә хәзер булачак темалар хакында кыскача. Татарның изге урыннарын барлау һәм тел мәсьәләсен күтәрү. Без бу мәсьәләдә дә бердәм булырга тиеш. 9-нчы Бөтен Россия мөселман дин әһелләре җыенында нинди мәсьәләләр күтәрделәр? Айза Шаймардан. Пассажирларның тормышын кайгыртып, Племенницалар аларны чакырып та бергәләп бәйрәм ясап кайтырга уйладык. Казан елга портындагы үзгәрешләр хакында тулырак Руслан Сындинов. Кунак булсаң, тыйнак бул. От урез воды до стоянки их транспортных средств нет 200 метров. Транспортларын яр буена артык якын куючы машина йөртүчеләргә нинди җәза каралган? Раилә Вәлиуллина белеп кайтты. Туган теле, гореф-гадәт һәм гаиләне саклау. Рөстәм Миннеханов бүген дин әһелләренә 3 бурыч йөкләде. Тәкъдимне 9-нчы Бөтен Россия имамнар җыенында җиткерде президент. Казанга 69 төбәктән 900 мулла килде. Фикер алышу барышында татарда изге кешеләр җирләнгән урыннарны популярлаштыру, телне саклау, дини белем бирү турында сөйләштеләр. Ахырда Минтимер Шәймиев эшлекле тәкъдим белән дә чыкты. Болгар академиясе каршында дин галимнәренең Бөтен Россия советын булдырырга җыенда тагын нинди мәсьәләләр күтәрелде? Сон тулырак Айза Шаймарданов. Коръән аятларыннан башланган җыен Казанда 9-нчы тапкыр оештырыла. 69 төбәктән килгән мөфти имамнар өчен бу үз проблемаларын ачыктан-ачык җиткерү урыны. Бүгенге көндә беренче татар теле өчен киңәше булган нәрсә безнең бөтен милләтне түбән дәрәҗәгә төшерә. Татарстан бөтен татарлар өчен ул бер мәркәз. Безнең татарларыбызны dinimizden gitmez için birleşip indi şol fikirlerini imamlar bilen elbette fikirleşebiz. Ol bik mühim, bik gerek. Тик төбәкләрдә вазгыять катлаулы булып кала бирә. Бу очракта мәчет төп милли үзәк, мәхәллә вазифасын үтәргә тиеш. Президент Рөстәм Миннеханов имамнарга зур өмет баглавын яшермәде. Аның фикеренчә, 3 проблемага игътибар итәргә кирәк. Үзебезнең 3 мәсьәлә инде. Гореф-гадәтләрен саклау, без барыбер менә Татарстан күләмендә, Башкортстан күләмендә ничектер бу мәсьәләне хәл итәргә була, бүтән өлкәләрдә әйтик, гореф-гадәтне, динебезне саклау ул мәчеттән башка бүтән юлы юк. Икенчедән, күп кенә менә тел мәсьәләләре күтәрелде, аны өйрәнү һәм башка мәсьәләләр. Шуңа күрә без бу мәсьәләдә дә бердәм булырга тиеш. Һәм сезнең фикерләрегез, сезнең бу мәсьәләгә карашыгыз безгә бик кирәк. Һәм өченче, тагын бер мәсьәлә, гаиләләрнең 5 ел дәврендә яртысы тарала. Яңа корылган гаиләләрне шушы ислам кануннарына тартырга кирәк. Бу мәсьәләдә дә сезнең фикерләрегезгә. Тел тирәсендә проблема тугач, Татарстан мәчетләрендә җомга вагызы татарча гына сөйләнә башлады. Камил Самигуллин, бу эш дәвам итәчәк ди. Татар теле һәр яклап шикләүсез куллануның һәм популярлаштыруның бердән-бер урыны булып калды дияргә мөмкин. Тел мәсьәләсен үзәккә куеп сөйләшү булмады. Шулай да мөфтиләр бу мәсьәләгә битараф түгел. Ул мәктәптә генә түгел, иң беренче сабый чагыннан өйдә сөйләшү белән. Өмердән шушта иттереп килде. Бу дәүләт эшләре, дәүләт үзе карар алды бирсә. Ләкин халыкның телеге һәр вакытта да үтәлер Аллаһның сәләте. Быелгы имамнар җыенының яңалыгы исә беренче тапкыр татар үзенең изге урыннарын барлап популярлаштырырга тели. Кичә узган 4 секцияның берсе нәкъ шуңа багышланган. Монда мөфтиләр, ишаннар, суфилар һәм башка дини лидерлар җирләнгән урыннар турында сүз бара. Тау ягына килгәндә безнең анда Тәтеш районы Олы Әтрәч авылында шулай 12нче гасырларга караган шундый каберлекләр бар. Алар борынгы бөтен Россия буенча татарлар белән бәйләнгән шушындый урыннарның маршрутын төзү. Оренбургны алырга мөмкин. Шул ук вакытта без инде Самара өлкәсен, Ульян өлкәләре. Россия төбәкләрендә татар мөфтиятләре бүген 80 мөфтиятка аерылган. Болгар Ислам академиясе исә араларны якынайтырга ярдәм итәчәк. Минтимер Шәймиев ахырдан эшлекле тәкъдим белән чыкты. Киңәшмә советы булырга тиеш академия алдында. Ислам академиясының иң төп бурычларының берсе, нинди четерекле мәсьәлә килеп чыга, безнең үз мазхабыбыз бар. Менә аңа җавап бирергә тиеш шушы Болгар Ислам академиясе каршындагы галимнәребезнең
карары. Залда отыручылар тәкъдимне шунда хуплап алды, инде хәзер эшкә тотынырга кирәк. Җитди сөйләшү тамам, ләкин очрашу моның белән генә төгәлләми. Иртәгә мөселман дин әһелләре бергәләшеп изге Болгар җыенына юл тотачак. Анда исә дуга кылып, тәүбә мәрасиме укылачак. Айза Шаймарданов, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. 9-нчы Бүтін Россия имамнар җыйны кысаларында Хәким Биктеевка дуслык ордены бирелде. Ул Калининград шәһәренең мөселманнар җәмгыятенә нигез салучы. Хәким Биктеев исә үз чиратында Минтимер Шәймиев һәм Рөстәм Миннехановның татар теле һәм мәдәни мирасын саклауга керткән өлешен югары бәйләде. Дин әһелләре генә түгел, Россиянең төрле төбәкләре һәм чит илләрдә милләттәшләребез дә Казанга җыелды. Бүген бөтен дөнья татар конгрессының 7нче чираттан тыш корылтае узды. Ул тарихта иң кыска җыен булачак, бары 1 сәгать кенә дәвам итте. Утырышта каралган бердән-бер мәсьәлә конгрессның уставын кабул итү. Чөнки узган елгы җыенда язылган нигезләмәне Россия юстиция министрлыгы кабул итмәгән булган. Корылтайда Милли шураның җитәкчелеген дә билгеләделәр. Аның рәисе итеп Кабат Васил Шайхразиев сайланды, ә Ринат Закиров аның беренче урынбасары булачак. Әгәр дә без әйтәбез икән, безнең Милли шура рәисе бар, Милли шуры бар, ул гына алып бар дисә, без ерак китә алмыйбыз. Без барыбыз да улга тотынып, бердән булып, бер халык булып эшләгәндә генә без алга алып бара алачакбыз һәм безнең булган бурычларны бергә үти алабыз. Туган телләрне укытуга кагылышлы закон проекты Дәүләт Думасында 2нче укылышта 24 июльдә каралачак. Документка 27 төзәтмә алынган. Аларның кайберләрен Думаның фән һәм мәгариф комитеты хуплый, шуларның берсе туган телләрне яклау фондын булдыру. Документ мәгариф турындагы законның 11нче маддәсен тулыландыра. Анда федераль белем бирү стандартлары туган телләрне, шул исәптән Россия халыклары телләре, республикаларның дәүләт телләрен өйрәнү, шулай ук туган тел буларак рус телен укуны тәэмин итә дигән сүзләр дә бар. Казаннан Зөя утрау шәһәрчегенә яңартылган метеор йөри башлаган. Аның двигателен алыштыралар. Хәзер Геннадий Куклевның егәрлеге дә, тизлеге дә зуррак. Ул 121 пассажирны сыйдыра ала. Тәтеш һәм Болгарда да су юлы белән бару тиздән күпкә уңайрак булачак. Анда йөрүче метеорларның да йөрәген яңарталар. Пассажирлар Казан елга портында булган үзгәрешләрне ничек бәялисең? Алар белән Руслан Хөснетдинов аралашты. Геннадий Куклев метеорының Зия утрау шәһәрчегенә кузгалуын пассажирлар минутлап көтә. Һава торышы матур, кәеф күтәренке, билетны 113 кеше сатып алган. Сәяхәткә кузгалучыларның күпчелеге Казанга килгән туристлар. Быстро и по деньгам вроде. Иң мөһиме Зия утрау шәһәрчегенә барып җитү чагыштырмача тиз, кесәгә дә артыгын сукмый. Җиләктә җыйганнар, пешәнен дә әзерләгәннәр, инде хәзер тыныч күңел белән ял итсәк тә була ди. Саба һәм Теләче районыннан килгән кунаклар. Пешәннәрне шауып бетердек, Аллаһка шөкер, мин Казанда яшим инде. Менә бажай минем монда, бажайларны чакырдым да бер күңел ачып, авылдагы эш дип кенә булмый бит, инде ялда итәргә кирәк. Шуңа күрә бер чашкага үземнең дә барган юк. Болгарда былтыр булып кайттык. Менә чашкында карап кайтырга кирәк. Анда нинди нәрсәләр бар икән? Тарихны белергә кирәк бит инде. Без бит тарихны белмичә булмый. Менә бит без бер туганнар җыелыштык та, Свияжскийга шушындый тепловодта бер ял итеп кайтырга дип чыктык менә. Аллаһка шөкер. Монау сәяхәткә чыктык, Аллаһка шөкер. Яңадан тагы үзебезнең өйләребезгә, исән-сау өйләнеп кайтырга ясым. Метеор Зия шәһәрчегенә нибары 30 минутта килеп җитә, тизлек сәгатенә 65 км. Моннан да тизрәк утрауга бары тик вертолетта гына барып булыр иде. Иң мөһиме суда хәрәкәт иткән вакытта куркынычсызлык таләпләре һәрвакыт үтәлә. Без хәзерге вакытта метеорның нәкъ менә йөрәгендә басып торабыз. Аның тулысынча двигательләрен алыштырганнар, шунлыктан хәзер аның тизлеге дә күпкә югарырак. Ремонттан соң моңа өстәп аның егәр кеше дә күпкә арттырыла. Быел гына Казан пассажир портына караган 3 метеорның двигательләрен яңарталар. Уңай үзгәрешләр инде үзен сиздергән. Во-первых, моторесурс увеличен у этих двигателей. Беренчедән, двигательләрнең моторесурслары арттырылды. Хәзер ягулык та азрак тотыла. Шулай ук двигатель белән идарә итү системасы яхшыртылды. Бер сезонга моннан ярты миллионлап кеше сәяхәт кыла. Зия, Болгар кебек тарихи урыннарга Казаннан метеорлар көзгә кадәр йөриячәк, димәк, ял итәргә һәркемнең дә мөмкинлекләре бар әле. Руслан Хөснетдинов, Андрей Синтальцев, Яңа Гасыр каналы. Әмінә Волжский путешествие туристик компаниясе киресенчә кыенлыклар кичерә. Дөрес, финанс авырлыклары белән очраштылар да, әлегә эшләүләрен дәвам итәләр. Алар компаниясендә 2 көймә барлыгы билгеле. Шуның беренчесе очарованный странник хәзер ремонтта. Шул сәбәпле Идел буйлап круизны туктатырга туры килгән. Бу атнада туристик агентлык рәсми аңлатма
белән чыкты. Рейсы туктатылган клиентларга проблеманы хәл итүнең ике юлы тәкъдим ителә. Беренчесе оешманың икенче судносы Борис Полевойга утырып сәяхәт итү яки көймәдәге ялны иске хаклар белән киләсе елга күчерү. Татарстанның туризм агентлыгы ассоциациясе әлеге мәсьәлә буенча киңәшмә уздырды. Компаниядәге финанс кыенлыкларның ике сәбәбен атыйлар. Во-первых, это подорожание топлива. Беренчедән ул ягулык бәясе арту белән бәйле. Бу глобаль проблема. Турлар сатылган вакытта ягулык чагыштырмача арзан, тоннасы 35 мең тора иде. Ә хәзер ул 52 меңнән 59-га кадәр җитә. Булай булыр дип беркем дә күз алдына китерә алмады. Икенче сәбәп судның ватык булуы. 700 тәртип бозу очрагы 250 беркетмә. Бу әле Казан һәм башка тирәсендәге районнар буенча гына. Июнь уртасыннан башланган автостоп рейдының бүгенге нәтиҗәләре әнә шундый. Мише, Казансу, Идел елгалары, Кабан күле ярлары машина белән тулы. Бүген экологлар кабат тикшерүгә чыкты. Алар белән безнең хәбәрчеләребез дә тәртип бозучыларны ачыклады. Это вот, это магазин считается уже вот где? Айнур Жамалиев тимер атын яр буена артык якын куйганы өчен инде узган елда кисәтү алган булган. Әмма ир-атка дөрес мәгълүмат бирмәгәннәр. Яр буена машинаны 50 метрдан да якынрак куярга ярамый. Бу турыда машина йөртүче белмәдем ди. Я к нему подошел и спросил, говорю. Былтыр бер экологтан сораган идем. Ул машинаның юлның икенче ягына агачлар янына куярга ярый дип әйтте. Шуңа быел да шул ук урынга куйдым. Машинасын яр буена артык якын куючы Айнур гына түгел, бер көн эчендә генә дә экологлар 40 машина хуҗасына штраф салганнар. Машиналарны яр буена куярга ярамаганлыгын сизгән кайбер йөртүчеләр номерларны алып куялар. Кайберләр исә бөтенләй белән каплап куялар. Ну, всегда ставят. Монда машиналар һәр вакыт күп. Кая куярга тиешсең аны йөртүчеләр? Махсус урын юк бит. Әмма парковка булмау җаваплылыкны өстен төшермиде экологлар. Яр буена машина белән кирүчеләр үзләреннән соң чүпчәрне да шактый калдыра. Су куйнырга килгән балалар пыяла кыйпылчыклары белән яралана ди әтиәниләр. Мусорки не стоят. Элек яр буенда чиста иде, хәзер исә чүпкә батты. Машиналарны еракта калдыручылар да бар әлбәттә. Әмма кайберәүләр тимер атларын елгага алып кирип юганнарын да күргәнем бар. Номерларын язып алырга өлгергән машина хуҗаларына да җәза кадгый. Башка урынга алып куярга ышандырганнарга да ташлама юк, чөнки экологлар беләләр. Алар көтү белән машиналар кабат яр буена кайтарылачак. Желание может обернуться. Гражданнарга 3 меңнән алып 4 мең ярым сумга кадәр штраф салына. Вазифаи затларга исә 8 меңнән алып 12 меңгә кадәр. Юридик затларга штрафның күләме 200-дән алып 400 мең сумга кадәр җитә. Әмма эт өрә, бүре йөри тора. Экологлар китүгә үк яр буена тагын берничә машина килеп туктады. Райля Вәлиуллина, Даниил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Серле табылды. Кызыллыгы 1 метр тирәсе үзе көньяктан булырга мөмкин. Казанның Волгоград урамы 41-нче йорт ишек алдында экзотик еланга тап булганнар. Агулымы юкмы икәнен белмиләр. Шуңа 112 номерына шылтыратканнар. Безнең якларда сирәк очрый торган кунакны гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре үзләре белән алып китә. Ачык төстәге мондый елан Татарстанда юк диләр. Шуңа аны кайдадыр алып кайтып урнаштырган булалар күрәсең. Хуҗасын эзлиләр. Әлегә ул коткаручыларда хуҗасыннан хәбәр булмаса, еланны зоопаркка тапшырачаклар. Сез хәбәрләр программасын карыйсыз алдагы минутларда. Алар футбол белән авыручыларга ярдәм күрсәтә. Аларга без операциялар эшләргә туры килде. Алар безнең хастаханәдә булдылар. Чемпионат вакытында стадионда эшләгән медицина хезмәткәрләрен бүләкләү тантанасыннан Гөлназ Сейфетдинова. Йөзләгән әфганчы яшел үзәндә. Бергә җирләгез әле, без һәрберне кайтырбыз дип, шундый хатына чыккан. Алар нинди максат белән җыелган? Айсун Имаҗанова күреп кайтты. Бүген Рөстәм Миннеханов Владимир Путинга футбол буенча дөнья чемпионаты үткәрү нәтиҗәләре хакында хисап тотты. Ул физик тәрбия һәм спортны үстерү буенча Россия президенты каршындагы совет һәм Россия 2018 күзәтчелек советы утырышы комитетының уртак утырышында катнашты. Киңәшмә Калининградта үтте. Республика президенты чемпионат вакытында Татарстанга 300 меңләп турист килүен хәбәр итте. Аларның 60% чит ил кунаклары. Җанатарлар мәйданына якынча 800 мең кеше бара. Белгечләр исәпләвенә караганда 2018 елгы бөтен дөнья чемпионатыннан икътисади нәтиҗә сумнарга күчергәндә 11 миллиардтан артыграк. Үз чиратында Рөстәм Миннеханов Россия президентына һәр яклап ярдәм итү өчен рәхмәтен җиткерде. Чемпионат футбол матчлары узган шәһәрләр үсешенә зур йогынты ясады ди ул. Футбол белән авыручы меңләгән тамашачы һәм команда әгъзаларына хезмәт күрсәткән Казан табиблары да бүген кабат чемпионат истәлекләрен яңартты. Аларның эшенә нәтиҗә ясап, рәхмәт хатларын тапшырдылар. Кызу җанатарларга кызуда суга, кан басымнарда уйнаган, үзләре дә футбол яраткан табиблар чемпионат вакытында ничек эшләгән соң? Ак халатларны Гөлназ Сейфетдинова тыңлады.
Польша Колумбия матчының 30 минутында Колумбия жиылмасы ойыншысы Агиларны футбол қырынан алып шығалар ул аяғын ауырттыра. Республика клиник хастаханасы табибы Рүстем Ахундов су яқтан бара. Футбол қырында шабып йөргән табиб бүген инде гадәти эш урынында шаугыр килеп торган стадионнан тыныч палаталарга күчтеләр. Так же, как у наших родителей было. Безнең әти-әниләр хәтерендә 80нче елга Олимпиада калса, безнең күңелләрдә дөнья чемпионаты калачак. Biz аны озак хәтердә сакларбыз, оныкларга да сөйләрбез әле. Футбол бәйрәмендә эшләүнең авырлыгы булмады. Көндәлек эштә булган җаваплылыкны анда да тойдык. 2 июньнән 16 июльгә кадәр төп составта 300-гә якын хезмәткәр стадионда, фан-зонада авыр хәл була калса медицина үзәкләрендә кизү торалар. Аңа кадәр FIFA таләпләре нигезендә медицина буенча тренинглар узганнар. Читтән килгәннәр белән аралашу өчен инглиз телендә өйрәнә табиблар, волонтерларга гына салынмый. Чемпионатны без бик озак көттек һәм бик күп әзерләдек. Шуңа күрә без уңышлы үткәрелдек шул чемпионатны. Антка тугры калып, табиблар артыгын сөйләми, баш авырту, кан басымы, пневмония белән мөрәҗәгать итүчеләр булган. Күзәтче кыз футбол кырының кырына килеп, футбол уйнаган карап торганда, аңа тубелеге. Ул кыз фотография төшерә торган була. Күзлекле, күзлеге дә ватыла, и фотография да обработканы әйтәләр. Безнең медицина хезмәткәрләре. Шактый җитди очракларда була. Было порядка 2300 обращений. 2300-гә якын мөрәҗәгать булды. Спортчылар, җанатарлар, журналистлар, FIFA персоналы, оештыручыларга ярдәм күрсәттек. 71 хастаханәгә алып барырга туры килде. 10 кунакка операция салды. Республика клиник хастаханасына чемпионат барлыгында 40-тан артык болельщик мөрәҗәгать итте. Алар арасында төрле илдән бар. Аларга без операциялар эшләргә туры килде. Алар безнең хастаханәдә булдылар. Алар бик югары безнең медицина хезмәте сыйфатын әйттеләр. Без инде аның белән горурланабыз. Пройдет время, вы расскажете своим детям, своим внукам, что лично видели Рональдо и Месси. Табиблар үзләре дә футбол ярата, стадионда һәм фан-зонада эшлисен белгәч шатланган булсалар, хәзер горурлар. Эшләренә тел-теш тидерүче булмады. Киресенчә, медицина ярдәме күрсәтү буенча да бу чемпионатның иң югары дәрәҗәдә узуына сызыкладылар. Гөлнар Сайфетдинова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Премьер-министр бүген Казакстанның Россиядәге сәүдә вәкиле Бауржан Сартбаев белән очрашты. Алексей Песошин билгеләп үткәнчә, Казакстан Татарстанның күптәнге икътисади хезмәттәше. Яклар Россия-Казакстан мөнәсәбәтләре кысаларында хезмәттәшлек мәсьәләләре хакында фикер алышты. Бергәләп җыелсалар, гаиләдәгеләрнең саны 50-дән артып китә. Җыелыр өчен сәбәп тә бар. Казанда яшәүче Закира Габитовага 100 яшь. Ул 7 бала тәрбияләп үстергән, бәйрәмнәре белән котларга барлык якыннары да килгән. Ул безгә һаман үзенең акыллы киңәшләре белән ярдәм итә, хәлебезне сорап кына тора диләр балалары сөенеп. Зирәк әби оныкларын тәрбияләргә дә булыша. 18 оныгы, 19 онык чыгыда бар. 5 вакыт намазын калдырмаучы әби дөнья хәлләреннән дә хәбәрдар. Күршеләр дә хөрмәт итә, аны яратып әнкәй дип йөртәләр. Туган көне белән котлап, тортта пешереп алып кергәннәр. Аллаһ Тәгалә күп мәгамәт язган, менә шуны яшим. Ие, мин Аллаһ Тәгаләгә ышанам. Аллаһ Тәгалә күп мәгамәт язган миңа. Шуның белән барам мин. Алар аяз күкнең тыныч тормышның кадерен белә. Бүген Яшелүзән районының Иске Әйшә авыл җирлегенә афганчылар җыелды. Алар барысы да 446-нчы батальонда хезмәт итүчеләр. Афганчылар сугышта ятып калган полкташларын искә алды. Россиядән генә түгел, Үзбәкстан, Таҗикстан, Казакстаннан да килүчеләр бар. Пули Хумри шәһәре янында хезмәт куючыларны нинди вәгъдә берләштерә соң? Алар бүген кемнәрне искә алды? Тулырак Айсулу Нигъмәтҗанова. 446-нчы батальонда хезмәт иткән Аксубай егете Әхәт Насретдинов һәм Башкортстаннан килгән Фиданис Халимов яу кырында ятып кала. Полкташлары исә аларны искә алып ел саен җыелырга, гаиләләренә терәк булырга сүз куеша. Шул вәгъдәне бүген дә бозмыйлар. 1988 елның 16 июньдә иптәш егетне халак булгачтан без әниләренә хат яздык. Аларның bir авылда bir классташтан 2 егет. Берсе 1 ел алдан үлде, халак булды инде. Турул гардызда икенчесе шуның өчен без бергә җирләгез әле, без һәрберне кайтырбыз дип шундый хат белән чыккан идек.
Баһадир Хакимов Афган сугышында каты яралана. Ут астында калуын бар тик кулындагы таягы һәм тәнендәге җирләре генә күрсәтә. Бүген аңа Мәскәүдән махсус бүләк тә җибәргәннәр. Элеккеге солдат полк ташларын җылы итеп искә ала. Без бер гаилә кебек идек. Бер-беребезне аңладык, артык сораулар бирмәдек. Әфганчылар бүген ялгыз түгел. Алар белән бергә тормыш иптәшләре дә килгән. Хатыннары ирләрнең батырлыгы белән горурлана, ә вакыт аралыгында да бирешмәгән дуслыгына соклана. Мен аның Афганистанда служить иткәне белән горурланам. Безнең ике улыбыз бар. Алар да армия сафларында хезмәт итеп кайттылар. Әтиләреннән үрнәк алып. 446-нчы полк солдатлары аралашып яши. Казанда, Петербургта, Мәскәүдә очрашканнар. Бу юлы Афганда ятып калган иптәшләрнең туган ягына килергә булганнар. 2 көн дәвамында Раев монастыре, Кремль һәм Кул-Шәрифне карап йөргәннәр. Можно сказать, ничего не знает. Күпме вакыт узды, яшьләр бу вакыйгалар турында белми дә диярлек, ләкин без сугышлар кабатланмасын иде дип телибез. 2 көн кунакханәдә тордык, хатирәләрне яңарттык. Бик күп уңай тәэсирләр алдым. Аларны бүген шушы байрак берләштерде. 446-нчы батальонда хезмәт куючылар бүген бергә җыелышты. Исән калганнар еллар үткәч тә бер-берсен онытмый. Алар өчен милләт тә, дин дә мөһим түгел. Айсун Игбаҗанова, Александр Лабанов, Яңа гасыр каналы. Стадионнарда дөнья чемпионаты төгәлләнде, Яңа гасыр каналында зур футбол бәйрәме дәвам итә. Бүген безнең студияда ТНВда футболомания дип исемләнгән конкурска нәтиҗәләр ясадылар. Анда 100дән артык кеше катнашкан. Шулар арасыннан 15 җиңүче сайлап алынды. Футболны иҗади яктан күрә белүче тамашачылар белән Илдар Сафиуллин да аралашты. Футбол буенча дөнья чемпионаты узган стадионнардагы бәйрәм кайфы бүген безнең студияга күчте дияргә мөмкин. Монда әти-әниләр һәм балалар үзләренең футболдагы осталыкларын күрсәтә. Үзенчәлекле конкурсның җиңүчеләре бүген монда игълан ителәчәк. Катнашучылар үзләренең белемнәрен генә түгел, капкага гол кертү буенча да осталыкларын күрсәтәләр. Конкурс 25 июньдә Россия шәһәрләрендә шаулап гөрләп дөнья чемпионаты ярышлары барганда башланып китте. Социаль челтәрләрдә старт алган ТНВда футболомания тиз арада бик күп тамашачыларны җәлеп итә. Футболга битараф булмаган кешеләр үзләренең иҗади эшләре белән уртаклаша башлый. Бәйгенең максаты футбол буенча дөнья чемпионатының якты мизгелләрен яктырту һәм Яңа гасыр телерадио компаниясының социаль челтәрләрдәге төркемнәрен, аккаунтларын популярлаштыру. Бәйге 3 юнәлештә үткәрелде. Беренчесе викторина, икенчесе репостлар һәм өченчесе фотоконкурс. Һәм менә бүген Яңа гасыр канал студиясында иң креатив һәм кызыклы фото җибәрүчеләрне бүләкләү тантанасы. Аларны һәммәсендә бер сыйфат берләштерә. Ул спортны ярату һәм даими рәвештә футбол белән кызыксыну. Сезнең төркемегезгә язылган идек ВКонтакте, анда бөтен яңалыклар килеп кенә тора. Минем иптәшем көне буе футбол уеннарын карый. Бик ярата, җанатабыз ни һәрбарыбызда. Гаилә белән җанатабыз. Әле безнең улыбыз да бар. Конкурс турында белдем ВКонтактан. Мин гел карап барам ТНВ группасын. Шулай кабат карап утырганда очраттым шушы конкурсны. Конкурсның хәлиткеч өлеше бүген безнең студияда үтте. Спортка мөкиббән кунакларыбызның футболдагы белемнәрен тикшереп карадык. Алар сынатмый. Как называется мяч, забитый игроком в свои ворота? Яңа гасыр каналы оештырган әлеге конкурсның җиңүчеләре ТНВ логотипы төшерелгән футболка һәм туп белән бүләкләнде. Дөнья чемпионаты төгәлләнсә дә, зур футбол бәйрәмендәге якты матур мизгелләр җанатарлар хәтерендә озак сакланачак. Яңа гасыр каналы тамашачыларын алдагы көннәрдә дә кызыклы бәйгеләр көтә. Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Чыгарылышыбызны гадәттәгечә иң кызыклы спорт яңалыклары белән Илдар Сафиуллин дәвам итә. Илдар, хәерле кич. Нинди яңалыклар белән сөендерсен бүген? Хәерле кич, Фәнис. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Без бүген футбол яратучы тамашачыларны безнең студияда хөрмәтләдек. Инде моннан тыш башка кызыклы яңалыклар турында кыска рекламасын дәвам итәрбез. Безнең каналда гына калыгыз. Хватит мечтать! В автоцентре Марка пора покупать! Только до конца июля японский Datsun Ondo всего за 359 тысяч рублей. 4 пятерки, 3 семерки. Уважаемые абитуриенты, Казанский государственный аграрный университет объявляет прием документов на очную и заочную формы обучения. Ждешь скидок? Спеши в автоцентр Марка Nissan на Чуйкова. Там Nissan Альмера от 545 тысяч рублей. Звони 4 пятерки, 3 единицы. Российский исламский институт продолжает набор по следующим направлениям подготовки: теология, лингвистика, экономика, журналистика.
Время жарких предложений в Азинавто. Только в июле автомобили «Лада» с выгодой до 155 тысяч рублей. Успейте совершить выгодную покупку на особых условиях. Азинавто, Минская 1, телефон 512 12 12. Заведи «Ладу» летом и выгоду получи при этом. Гранту, Весту и X-Ray. Забирай у нас скорей. Выгода до 115 тысяч рублей и выгодный кредит. Автоцентр «Парус». Подробности 5 541 541. Болгар радиосы тәкъдим итә. 30 август Пирамида концертлар залында Болгар радиосының бәйрәм концерты. Катнашалар Айдар Галимов, Гүзәл Уразова, Данир Сабиров, Илсия Бадретдинова, Венера Ганиева, Филис Кахиров, Ришат Тухватуллин һәм татар эстрадасының популяр йолдызлары. Башлана 18 сәгатьтә бәйрәм концертына рәхим итегез. Келесі атнада Россияда футбол сезоны башланачак. 29 июль көнне Казан премьер-лига кысаларында Казан-Аренда Краснодар футболчылары белән көйсенаша. Әлегә Корбан Бердыев финчлары чит илдә әзерлек җыеннарында. Команда бу көннәрдә әзерлек җыеннарында Австриядә шөгыльләнә. Казан клубына җыелма командаларда дөнья чемпионатында чыгыш ясаган футболчылар да кушылды. Әлегә күнегүләр гомуми әзерлек юнәлешендә бара. Первый сбор был больше такой физический, что... Беренче күнегүләрдә күбрәк физик әзерлеккә игътибар бирдек, ә инде икенче җыенда без күбрәк уен тактикаларын үзләштерәбез. Футболчылар белән ярыш вакытында элемтәләрне ныгытабыз. Барысы да план рәвештә бара. Рубин клубы 3-нче контроль уенында Израильнең Маккаби командасы белән көйсенашты. Нәтиҗәдә Корбан Бердыев уенчылары 1-0 исәбе белән өстенлеккә иреште. Казанлылар йомгаклау очрашуында инглизләр белән уйнаганнан соң Казанга кайтачак. Бүген бөтен дөнья күләмендә шахмат көне билгеләп үтелә. Әлеге бәйрәмгә 1924 елда Парижда нигез салганнар. Белгәнебезчә, шахмат акыл, фикерләү сәләтен үстерә, хәтерне яхшырта. Ә хәзер башка спорт төрләре турында. Пензада яшьләр арасында Россия күләмендәге җәйге спартакиада ярышлары ахырына якынлашты. Анда үз төбәкләрендә җиңү яулаган командалар призерларга дәгъва кылган иде. Гомуми команда исәпләре буенча Татарстан бадминтончылары Мәскәүдән килгән көндәшләренә генә оттырып, көмеш медальләр белән бүләкләнде. 21-22 июль көннәрендә Казан-Аренда автодромында Россия күләмендәге буҗралы узышлар үтәчәк. Әлеге вакыйга Россия күләмендәге төп вакыйгаларның берсе. Казан читендәге әлеге спорт комплексында тамашачыларны үтәдә мавыктыргыч узышлар берсеннән-берсе уста чыгышлар көтә. Татарстаннан тыш Мари эл, Удмуртия, Самар һәм башка төбәкләрдән спортчылар катнашачак. Гольф уйнарга яратучыларны Югары-Руслан районында көтәләр. Иртәгә Казан читендәге гүзәл табигать кочагында гольф буенча Татарстан Республикасы беренчелеге узачак. Ачык форматтагы чемпионатта ир-егетләрдә, хатын-кызларда, балаларда чыгыш ясый ала. Татарстаннан тыш Башкортстан, Казакстан, Чувашиядән да килергә теләк белдергәннәр. Ярышлар Югары-Руслан районындагы гольф үзәгендә үтәргә тиеш. Әлегә менә шундый яңалыклар иде, алдагы ял көннәрегез файдалы матур үтсен, исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда хава тырыша. Сыйфатлы һәм арзан уңыш белмәсе телисезме? Данил Мастер моны чынга ашырыр. Июль айында 20% ташлама белән заказ бирергә ашыгыгыз. Данил Мастер, Казан Восстание урамы 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгышта. Бөгелмә Волгасына кадәр яңгырлы, температура 23 градус. Төньяк-көнчыгышта Түбән Кама, Танаш-Лабугада яңгыр булу ихтимал. 24 градуска кадәр җылы көтелә. Төньякта Минзәле, Әгәрҗә-Менделеевскида урыны белән генә яңгыр яучак. 24 градус җылы. Төньяк-көнбатышта Орша, Кукмара, Балтачта бераз яңгыр көтелә. 23 градус. Көньяк-көнбатышта Болгар, Бош, Перәледә шулай ук яңгырлы, температура 24 градус җылы. Үзәктә чистай нурлы Токсубайда синоптиклар яңгыр вәгъдә итә. 24 градуска кадәр җылы булачак. Алда көннәрдә кояш үзенең нурлары белән сөендерә, явым-төшемнәр ихтималы аз. Ә менә башкалабыз Казанда явым-төшемнәр көтелми. 23 градустан 25 градуска кадәр җылы. Көн чыгыштан көчле җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 751 мм тәшкил итә. Һаваның чыгыштырмача дымлылыгы 71%. Магнит толкыны көтелми. Әлеге сәгатькә менә шулар сезнең һава торышы белән Альбина Шихапова таныштырды. Ялларыгыз яхшы һәм файдалы үтсен. Сау булыгыз.